Xeyirli kun millətdaşlar, сәламлейбез сезне. Хиям Курмакаев, безнең Чехия кунагы студиябызда кунакта. Исәнмесез? Исәнмесез. Сәламлейбез сезне. Менә татар халкы белән нәрсә берләштерә сезне? Инде кая гына китмәсәң дә, кая гына бармасаң да, кая гына туймасаң да, берши татарлар фикеремдә, берши татарча җырлагым килә, татарча биегем килә, татарча сөйләшем килә, татарлар белән очрашуым килә. Ул кая да китәлми, ул канда дип уйлыйм. Үзегез тумышыгыз белән кайларда тудыгыз, әтиәниләрегез кем? Тумышлар белән мин Кулатка Мишәре, Иске Кулатка районында, шунда туып үстем. 14 яшымда Чиләбегә укырга техникумга киттем, юридический техникумга. Аны бетергәч, армиягә барып кайттым, армиядан Питерга эләктем, анда калдым, университет бетердем, юридический факультетны. Аннан соң эшкә киттем Гатчина дигән шәһәргә. Шунда тормышым башланып китте. Шунда бизнес белән шөгыльләнә башладым. Шунда 1994 елдан фирма ачып, бүгенгә кадәр һаман шунда эшләп торабыз. Чехияда, Прагада 20 ел яшәсәм дә, уйларым, эшләрем берши Рәсәйдә, берши Казанда, үзем Казанда регистрацияда, индивидуальный предприниматель кебектә Казанда, шунда да эшләрем Ленинград өлкәсендә булса да, налогларым монда. Димәк, еш кайтып йөрисез эшегез белән бәйле. Еш кайтып йөрим инде, ни дә эшли алмыйсың, эш зур, алтын кибетләребез бар, бик күп, шунарга күрә эш күп, эшләүчеләр күп, 100-гә якын кеше эшләп тора хәзергә дә. Шунарга күрә эшләр, үзегез белгәнчә, пандемия булып китте, улсы, шунарга күрә һәр вакыт эшләргә кирәк, күп эшләргә кирәк, уйларга кирәк, югатмас өчен. Шунарга күрә күбесен хәзер монда яшим инде. Балалар үсеп китте, барысы таралды дөнья буена. Берсе Англияда тора, икенчесе Австралияда тора, өченчесе Америкада тора. Шунарга күрә хәзер авыр инде бер-береңә күрешеп сөйләшергә дә. Ләкин хәзерге технологиялар бит мөмкинлек бирә, сөйләшергә барыгызга да. Менә нинди телдә сөйләшәсез? Балаларыгыз татар телен беләме? Кызганычка каршы аңлыйлар гына. Ике малай, кайсылары Питерда яшәгән чакта авылга килеп йөридиләр, алар татарча белә иделәр. Аннан соң инде Чехиягә күчеп киткәч, аларга чех телен өйрәнергә кирәк иде. Алар күрделәр, что Чехия алар өчен кешкет киеп тоелды, алар инглиз телен өйрәнергә тотындылар барысы. Хәзер өчесе дә инглиз телендә. Беренче чиратта аларның инглиз теле, икенчесендә зурсыныкы урыс, чех белән бер урында дип әйтергә була. Кызымныкы инде беренче урында инглиз теле, чех теле, урыс теле, аннан соң гына татарча. Менә сез ничек саклыйсыз үзегезнең телегезне? Кемнәр белән аралашасыз? Ул сөйләшмәсәң онытыла бара бит ул тел менә. Шулай инде үзеңчә татарлар арасында без бит тоже Европа берләшкәч, Европейский Союз булгач, үзебез Брюсселдә Альянс Татар Европа оешмасын ачып җибәрдек. Шуннан соң аралашырга тотындык. Бик әйбәт группалар ситларда куябыз, шуның аша аралашабыз, җыелаша идек. Элекке вакытта күп итеп, һәр ел бер европейский баш шәһәрдә сабантуй үткәрә идек, рәхәтләнеп. Һәр илдә ул сабантуйларны үткәрә идек, җыелышлар ясый идек, ашлар үткәрә идек кем диндә. Шунарга күрә Аллага шөкер, телевидениедә аның да өлеше зур дип уйлыйм. Шунарга күрә берши минем телевидениедә пара булам бар иде. Шунарга күрә ТНВны һәр вакыт карыйм, рәхәтләнеп. Шунарга күрә җырлар күп тыңлыйм, үзем сүзләр яза башладым. Шунарга күрә яңа татар җырында катнаштык, анда да лайыклы урын алдык. Шунарга күрә үзең теләсәң, тел
югалмый дип уйлыйм. Менә балаларга бирү ни өчен мөһим дип саныйсыз? Чөнки хәзер бит инде ул сездә генә булган мәсьәлә түгел, ул инде шул Татарстанда да тел онытыла бара диләр. Менә сез Кызганычка каршы мин үзем белән бит инде үземне дә әрнетәм. Балаларым татарча сөйләми дип исемнәре Рөстәм, Илдар, Курмакаевлар дип исемнәре генә кала бит инде. Дөрестән әйткәндә, шуңа күрә ул хөкүмәт политика булырга тиеш дип уйлыйм. Мин үзем дә сокланам шул чех халкына, кечкенә генә халык булса да 10 миллионлык, алар рәхәтләнеп үз телендә рәхәтләнеп сөйлиләр, җырлыйлар, бийләр. Ну, исем китә шунарга. Без бит алардан артыграк та халык дип уйлыймын. Бездә шул югала бара. Әрнетә күңелне хәзер шул государственный программаларда татар теле әзәя бара, ау дөрес түгел. Әйтәләр, вот гаиләдә татар телене өйрәнергә була дип. Аның белән бөтенләй килешмим. Тел белү бит тоже озон бар шкала дигәнчә дә. Беренчедән унгалеп уровеньнары. Минем белү, например, мин беренче ступень дип кенә әйтәләм. Үзара сөйләшү. Бик яхшы сөйләшәсез, әдәби телегез бар, әле читтә яшәүчеләр өчен бу бик яхшы тел, әле күпләрне сакланып. Шулай булмаса, мин 74нче елдан Кулаткадан чыгып киткән идем, шуна больше тел нинде. Чөнки татарлар белән аралашасызмы, күпме алар анда? Күп дигәннән күп түгел инде. Безгә калса, кемдә ул статистиканы алып баручы юк. 500-600 кеше дип уйлыйм. Бу җитәрлек инде. Менә әгәр дә җыелышып, аралашып, ниндер чаралар үткәрү, сабан туйларалар уздырыла, менә нәрсәләр? Уздыралар, анда да күп уздырдык. 10нчы сабан туй булып үтте инде без барганнан вакытта. Мин барганда ул сабан туйлар юк иде әле. Аннан шулай бизнесменнар бергәләшеп үткәрә башладык. Аннан альянсны ясагач тагын да яхшырак булды инде. Бер-беребезгә килә идек. Герман татарлары килә иде бездә, поляк татарлары килә иде. Без аларның сабан туйларына йөри идек. Шуннан Аллага шөкер, үзгәреш бар. Менә читтә торып, бер яктан әйтәбез инде мөхиттә булмау, татар мөхитендә булмау телене саклауга ничектер киртә булып тора, ләкин икенче яктан бүген бит инде шул ук хәтта видео элемтәгә дә чыгып була барысы белән, конференциялар үткәрергә була. Үзеңнең урыныңнан чыкмыйча да менә аларны эшләргә була. Менә мондый эшләр ярдәмендә татарча аралашуны шул Европада булсын, башка илләрдә зурайтып буламы сезнең белән, артырып буламы? Була, ул конференциялар тоже без катнашып барабыз. Үзебез дә шуларны эшлибез. Ну, ул гына әз. Миңа калса государственный политика булырга тиеш ул телне белергә, ул зур эш, анарга бюджеттан акча да кертергә тиеш, аның бюджеты үсәргә тиеш. Миңа калса хәзер тел белү төпкә китә бара. Татарстан белән элемтәне әйттегез, менә үзегезнең эшчәнлек буенча, гомумән менә Татарстан белән нәкъ менә теге чит илләрдә, Европада яшәүче татарлар ничек элемтәдә тора? Менә мондый съездларда гына җыелалармы, әллә башка төрле чараларда берләшеп ничектер аралашу барамы? Съездда гына түгел инде, үз һөнәрләре буенча баралар, конференцияларга йөриләр, выставкаларга йөриләр. Шуннарга күрә съезд гына түгел, зур сабан туйларга да йөриләр. Конгресстан бездә бит бар отдел международных дел дигән кебек да, Ленара возглавлять итә. Шуннарга күрә аның аша йөрүчеләр күп, хатын-кызлар оешмалары аша күп йөриләр. Ну, ул да булса әз, күбрәк кирәк, безне берләштерергә, эшләргә. Хәзер кызганычка каршы Европада үзегез беләсез нинди хәлләр, бер перерыв булыр дип уйлыйм, аннан соң тагын да яхшырыр дип уйлап торам. Менә илгездә сез нинди җырлар тыңлый идегез, нәрсәләр укый идегез, шул ук нинди телевизион каналлар, нәрсә тапшырулар карый идегез? Bütün тапшырулар миңа ТНВда рекламировать итеп торам. Шул ТНВны урыслар арасында да шунара күрә бик яхшы. Безнең президент Миниханов Европага килгәндә дә сораулар бергәндә, мин анардан сорый идем, зинһар итеп шул ТНВда титрлар белән җибәрегез дип. Аллага шөкер, бүген карыйм, титрлар бар,
татарча булганда русча титрлар бара, русча передача булса, татарча титрлар чыга. Тагын бер фикерим бар. İngilizce de yazsalar, tagın da yaxşırak bulurdu. Bizning yaş üsmürler İngiliz tilin Rus tili gibi bilirge tiyiş. Minimalni yaxşırak bilseler de faydası bulur deyip uylayım şunlarga göre. Tagın neçe mertebe ettimin, bilmeyim kim kaydan ilenişik. Чтобы TNV'ni Tatar передачаларын тарелкасыз, параболасыз карарга мөмкинлек булсын иде. Теге федеральный каналлардан соң ikkinchi o'rinda, uchinchi o'rinda bo'larga tez bizning TNV'miz deb, shulay deb o'ylayman. Bek ishtalikli, yaxshi передачалар, ishmakarlar içinde ko'rsatalar, tatarlar turunda Şayan, hozir balalar için indi aybat передачалар bular. Batır нәрсе tagın hozir tugan avlımның nelari işli. Andi video indi hozir Rossiyada da. Şunlara göre ник biz ol передачаларны, yaxşılarını тарелкалар, интернет аша карарга тиеш biz. Şulay буларга тиеш түгел дип уйлыймын. Һәм әңгәмәбезнең ахырында татар халкына, татар милләтенә теләкләрегезне ишетәсез. Шуна бүгенгедән дә начар яшәргә Алла язмасын иде. Аллага шөкер, бүгенгә без горурланып әйтә алабыз, что biz башка субъектлардан яхшырак итеп яшибез, алга барабыз. Әкрен булса да алга барабыз. Шулай да булсын иде, горурланып, мин татар, без булдырабыз, без эшли беләбез, без эшмибез, тартмыйбыз, тәртиптә яшибез дип әйтергә булса бик әйбәт булыр дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә, килеп фикерләр белән ортаклашкан, шуңлышлар сезгә. Рәхмәт.